Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле җыр-моң сөюче дусларыбыз! Барчагызны да көзнең ямьле көннәре белән тәбрикләп, сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасын башлыйбыз. Бүгенге җылы эчтәлекле котлау хатыбыз хөрмәтле юбилярыбыз Нәзлия Өммәткул кызы Нигъматуллинага багышлана. Хат юлларына күчәбез. Әнкәй диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, уртак була, кайгыларың булса, югала. Уйлама әле, картаям дип, шат көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. 1955 нче елның 25 нче сентябрендә Илеш районының гүзәл табигатьле Кадер авылында, Нәкыя Мулламөхәммәт кызын сөендереп, зәңгәр күзле, чибәр әниебез дөньяга аваз сала. Аңа Нәзлия дип исем кушалар. Шушы көннән алып менә күп тә түгел, аз да түгел, 65 ел гомер узып та киткән. Бүгенге көндә әниебез сөекле хатын, яраткан дәү әни булып гомер кичерә. 1975 нче елда әтиебез Иршат Мортаза улы белән чәчләрен чәчкә бәйләп, биш балага гомер биргәннәр. Бүгенге көндә барыбыз да үз аллы тормыш корып, үз балаларыбызны үстерәбез. 65 яшендә булуына карамастан, әниебез бүгенге көндә дә җир җимертеп дөнья көтә. Күп итеп кош-кортын, мал-туарын үстерә. Максим Горький исемендәге хуҗалыкта терлекче булып эшли. Җитмәсә безгә, биш баласын да кулыннан килгәнчә ярдәм итеп яши. Әниебез моңсу көзләргә ямь өстәргә теләгәндәй, табигатьнең шушы мизгелендә дөньяга килеп, син барлык туганнарыңны сөендергәнсен. Бүген дә син Кадерле кешебез, үзеңнең тирә-ягыңдагы кешеләргә шатлык өләшәсең. Олысына да, кечесенә дә син кешелекле һәм игелекле, абруйлы киңәшче. Алдагы гомер юлларыңны шулай ук сау-сәламәт, күтәренке кәеф һәм туган-тумачаларың, якыннарың белән бәхетле көннәрдә үтәргә язсын сиңа, сөекле һәм сөйкемле кешебез. Котлы булсын, әни, туган көнең. Озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Сиңа рәхмәт сүзен, әниебез, белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп. Олы рәхмәт барсы өчен дә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәше, балалары һәм оныклары. Хөрмәтле Нәзлия Өммәткул кызы, матур гомер бәйрәмегез котлы булсын! Саф йөрәктән чыккан теләкләрне кабул итегезче туган көнегездә. Бәхет-шатлык юлдаш булсын, кояш көлсен тормыш күгегездә. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләк сезнең өчен яңгырый. Үстек инде күптән таралыштык, Тормыш җиле каккан чагында. Ярый әле сагынып кайтыр өчен, Әниләр бар туган ояда. Ярый әле сагынып кайтыр өчен, Әниләр бар туган ояда. сорау куя да. Ярый әле дога кылып торыр, әниләр бар туган ояда. Ярый әле дога кылып торыр, әниләр бар туган ояда. Ярый әле сагынып кайтыр өчен, әниләр бар әле дөньяда. Әниләр бар туган ояда. Ярый әле сагынып кайтыр өчен.